Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген атнаның иң изге җомга көнендә сезнең белән эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Телебез дибез, илебез дибез. Чөнки ул телгә, ул илгә безнең дә турыдан-туры катнашыбыз бар. Без шул илнең бер күзәнәге, димәк телебезнең, илебезнең нинди булуы әле безнең дә нинди булуыбыздан тора. Без нинди? Шәй яны татар җаны сәхифәсендә без бүгенге татар гаиләсенең җан саулыгы турында сөйләшербез. Әлеге проект катнаганда без гаиләләрне танылган, танылмаганга бүлмичә генә шәһәрдә яшәүче татар гаиләсенең ана теле сагында ничек торуы турында сөйләшүне алгы планга куярга булдык. Итекченең итеге бармы дигән сорау туачагын алдан күздә тотып, сөйләшүне дә үз гаиләбездән башларга дигән нәтиҗәгә килдек. Нәселебезнең иң кечкенә буыны Данияр бүген менә шундый шигырь сөйли. Безнең гомумән стель артында гаиләдә булган яңалыклар, кем нәрсәгә өйрәнгән, кем нәрсә күргән, менә шундый вакыйгаларны сөйләү урыны булып тора. Бүген менә шу стель артында безнең нәселебезнең эш буыны. 4нче буын дип әйтәбез инде, 4нче буын әби авылда, теп ана кортыбыз дип әйтәбез без аны, теп тәнкыйтьчебез ул авылда. Бүген монда килә алмады әлбәттә, ләкин 4 буын. Менә шу 4 буынның телен камил саклар өчен, ана телен саклар өчен безгә Казанга килгәннән бирле тырышлык күрсәтергә туры килә. Әлбәттә, хәтерлиләрдә 80нче елларда килгән буын хәтерлиләр Казанга. Безгә транспортта барганда культурный апалар рус телендә «Ведите себя прилично» дип шелтә белдерәләр иде. Чөнки ана телендә сөйләшү күрәсең хулиганлык билгесе дип кабул ителгәндер инде. Әлбәттә, бүген андый күренешләрне күреп булмый, Аллаһка шөкер, ләкин башка төрле каршылыклар бар тормышта. Менә аларның телен саклар өчен без бүген икенчерәк төрле чаралар күрергә тырышабыз. Мин хәтерлим әле, Гөлназ безнең бакчага барганда, беренче көнне бакчадан алырга барганда Гөлназны тәрбиячесе чыкты. Аның күзләре зурайган, маңгаена кадәр менгән диярлек инде. Ул бит сезнең бер сүз дә белмидер, русча әйтәйин әлбәттә. Она же ни одного слова не понимает по-русски дип. Мен там учите, учите. Шуннан әлбәттә ул кайта башлады. Беренче булып тәрбиячен кем дип сорагач, Чупа Люба дип әйтә башлады. Шуннан безгә карый да күзгә карап, садись ди. Ягъни мәсәлән, ул русча өйрәнеп кайта башлады инде. Синәсен инде әлбәттә үзеңнең балаңның русча сөйләшә башлавына һәркем дә синә тагындыр. Ләкин менә шушы вакытта әлдә хәтерлим, урынҗмакта булсын, Исмагыйль Шәрәфиевнең, минем баш редакторымның Миңназым безнең хатабызны кабатламады иде. Без ди балалар сезнең шикелле сөенеп, балалар мәктәптән кайткач, бакчадан кайткач баштады, аларга кушылып, русчалары әйбәт булсын, камил булсын дип, алар белән русча сөйләшә башлаган иде. Менә шул хатабыз булды безнең ди. Ул вакытта кушылырга ярамый аларга ди. Алар идә барып татарча сөйләшергә тиешләр, телне онытмас өчен ди. Менә әлбәттә ул мәктәпкә сылдарга яратабыз без бүген. Балалар мәктәптә өйрәнергә тиешләр, ата-ананың вакыты юк дип әйтәбез. Мәктәп бит ул бүген кызганычка каршы тәрбия урынына түгел. Мәктәптә хәзер тәрбия урыны түгел мәктәп. Шуннан да укытучының аларны тәрбияләп, аларга шул хәтле телне бирергә вакытлары юк укытучының. Укытучының вакытын шул хәтле бетерделәр. Шулай бит документация белән, кагаз белән, алар бөтенләй икенче тел юнәлештә эшләр хәзер укытучылар, педагоглар. Әлбәттә, нәтиҗәле эшләргә кирәк бит. Шуннан да Ләкин менә мин хәзерге вакытта инде мәктәптән әлбәттә гимназиядан киттем. Шушы оныкларым белән мәш килеп ятам. Алар белән аларны тәрбиялим, Аллаһка шөкер. Һәм инде шунда мәктәпкә барган вакытта, менә татар теленә килгән вакытта әйтәм, мәктәпкә барган вакытта әбиләр басып торалар, бабайлар басып торалар бит инде. Алар үзләренең теге оныкларын каршыларга килгәннәр, шул вакытта колак салам. Балалар белән русча сөйләшәләр, үзләренең оныклары белән. Һәм нинди телдә ничек русча сөйләшәләр? Аларның ни кушымчалары дөрес түгел. Ни род, ни падешлары дөрес түгел. Менә шуңа карап инде тел культурасы бетә дигән сүз бит. Русчаның культурасы, рус теленең культурасы бетә дигән сүз. Әлбәттә җиңел теге балаларны мәктәптә өйрәтсеннәр, бакчада өйрәтсеннәр дип
Lakin cemiyet bir tul her vakitte da kişiye karşılıklar tudurdu. Bu maaşa tudurgan, bizde de hazır da tudura. Lakin şu karşılıkka karşı taratılan kişi bulurga tiyiş men xos. Gayle bu gayle. Aile de bulurga tiyiş. Ailede çünkü eti eni işin bala için etiyeden de nişik diyor zorla kişinin bulunması mümkün değil. Tecrübeli kişiler bularak dürüst. Hem de anasının bitinde etiyen ilerine tugul. İng bunu şey birbirine babalar da biz bir özümüz ilkigimne kişinelerine hatırlasanız Jekini gilbitinde birbirine babalar da avulda demek biz Tatarcha söyleşebiz. Mene etinin söylegen sözüne koşulup gittim. Benim benim tuğan enim var. Ул күбрәк русча сөйләшә. Әби менә әйтмешә ватып үзенең телен русча белмичә радик паши кушать давай дигән шикелле менә русча пешәдер. Әби мәйтәм ул бит аңлый, ник син мәйтәм аның белән русча сөйләшәсең, ул бит татарча аңлый. Мәйтәм шуңа күрә Yo, монда беләсең дә аңларга кирәк. Ни өчен кеше шулай эшлисең менә? Ни өчен кеше үзенең туган теленнән, ана теленнән уяламы ул? Нәрсәгә ул сөйләшми? Нәрсәгә ул телен вата җимерә сөйләшә? Нәрсәгә ул балаларның русча гына белүен тели? Менә моны мин моны аңлап карыйм, анализлап карыйм, ләкин мин моны аңлап бетерә алмыйм. Ничек үзеңнең миңа кайберәүләр әйткәннәре булды? Нәрсәгә кирәк ул татар теле? Ничек менә бу сорауны бирергә була? Нәрсәгә кирәк ул миңа әни дигән кебек бит инде ул. Әни, ана теле. Мин ничек әйтә алам? Миңа нәрсәгә кирәк әни? Мин эшлим, мин акча эшлим, минем ирем бар, минем балам бар, минем өем бар. Миңа әни нәрсәгә кирәк? Шулай дигән кебек бит инде ул. Әни мине тапкан кеше, мине тәрбияләгән, мине үстергән, минем королева, минем патша, ничек мин аңа ничек шулай әйтә алам? ана теле дип әйтәләр, Ана теле, әни теле. Ләкин җәмәгать монда тагын бер әйбер бар. Безнең татар гомергә русча белсәң кеше буласың дип уйлар. Мин үземнең яшьтәшләремнән дә беләм, менә хәзер аралашкан кешеләрдән дә беләм. Ну, туган тел нәрсә инде? Үзебезнең инде, менә без үзебез җафа чиктек, килеп русчабыз начар иде, менә шуның аркасында кеше булмадым дип уйлый инде үзенчә. Миңа калса аннан түгел, телне белмәүдән түгел ул. Татар телен белгән кешеләр дә менә дигән урыннарда утыралар. Менә дигән зур кешеләр булдылар, име? Бу ялгышу бар. Менә Туфан абый Миннуллин şu zamanda Tufan abi Minнуллинның сүзләре бар я. Әгәр дә син акыллы буласың икән, әгәр дә син телисең икән, син максатчан буласың икән, ул математика, инглизчә дә математика, немецчә дә математика, русча дә математика. Biz bir Tatarça'da okuduk hani Әйе, татарчада укыдыгыз, гимназиядә. Әйе, литература белән рус телегенә русчага керә. Калган бөтен ниләр. Кешенең башы шуның хәтле компьютер сыман, ул бик күп мәгълүмат истә калдыра алабыз без. Бик күп телләрне яттан белә алабыз біз. Әлбәттә бар шундый категория кешеләр, полиглот кешеләр дибез, диме? Мәсәлән, минем дус кызым 7 тел белә, 7 телдә дә иркен аралаша, ул инде полиглот була. Мин аның хәл тел белмим. Ләкин бу ни хәтле күбрәк тел беләсез, шуның хәтле яхшырак дип әйтәм мин һәрвакыт. Татар телен беләм, Аллага шөкер, рус телен беләм 100% иттереп, Аллага шөкер, инглиз телен беләм. 100% түгел, әлбәттә, сөйләшерлек иттереп. Ләкин мин менә бу хатаны үземдә төзәтеп, киләсе буынга, айданга сеңдерергә телим. Улым, син күп тел белергә тиеш дип. Айдан әйтә, син инде телләр беләсең. Ул инглизчә, татарча һәм русча иркен аралаша. Мен бик әйбәт татар телен беләм. Аллага шөкер дигән. Аллага шөкер. Кичкенә вакытында миңа бабай гел күп төрле китаплар бүләк итә иде, төрле Татарча тәрҗемә итә. Төрле рәсемнәр белән. Шунда аңламаган сүзләрне мин тапсам, әнигә гел әнидән сорыйдым. Әйе, ул шуңа күрә дигән, әни белән әнидә укытучы булгач дигән, мөһим нәрсә ул әни, бу нәрсә без хәтта мәктәпкә барабыз руль артында да мәсәлән, әйме? Әйтәм, дүшәмбә, сишәмбә, чәршәмбә, пәнҗешәмбә ничек була? Иштек. Ойдан инде ул бик беренче оныклыгына күрә игътибар да күп булды бит инде әйме. Ул һәр вакытта да бик күп сөйләшә иде минем белән, һәр вакытта татарча әлбәттә. Ул минем сүзләрне кабатлый иде һәр вакытта да. Безнең хәтта психолог Гүзәлдарны әйтә торган иде мәктәптә. Эй, Ризел дусына бу нәк сезнең шиңешкеле булып үсә инде дип. Чыннан да шулай, маң шулай икәне 3 яшь ярымда ул Галиәскәр Камалның беренче театрында Хәмзә бай ролен башкарды. Гына сымыкая. Биби, тодай оякны. Ай, коты тапна. Лезис.
Абыстай қойды. Бірсінде неден китап кибетінен қайтканда Гүлназарға кірдім. Олардың үйлеріне кірдім. Зор үш том китап көтергенмін. Шунан ғадеттегі көзге түшейін, зор томлар бетінде ала. Шунан айдан сырай, бабай бұл нейді китаплар демейтін. Бұл татар тілінің аңлатмалы сөздігі деймін. Нәрсе деген сөз дейін, аңлатмалы сөздігі деген іштейін. Шунан соң, мейтен мұнда татар тілінің бүтін байлығы сыйған, бүтін сөздері сыйған мейтен мұнда. Шунан бітіресе де ме дейді, қатырысың майдан. Бұл дұрысында қайыл. Шунан бабай меңа бересің китапларыңды дейді. Нәрсе деген әлі сыры біліп сұрасаң беру ішсе тақатсыз дейді. Шол үш томды да айдан алып қалды өзлерінде. Мен әлбәтте оларны бүгін оқиды бүгіламайым деймін яғни. Әлбәтте ол бетаның нейіне кірмеген әлі. Ләкин алып қалғаш бір болса да алып болса да көзіне шалыныр. Теге яки бұл сөзін табыр деп ойлаймын яғни. Чөнки китаплар бойынша айсысын биттігі сөйлесең бізге. Мына китапларны алып келдік әлі. Har bir bayram sayın bildiniz. Әнигенәти китаплар бирәләр балаларга. Булсын ул татар телендә, булсын ул рус телендә. Рус телендә булганда. Ләкин китаплар әгәр дә рус телендә була икән, әти аны алып калып татарчага әйләндерә. Һәм шуннан да балаларга ике телдә уку кызыграк. Балалар башта, например, башта укыйлар русча, аннан соң татарчага күчәләр. Күрсәтегез. Менә монда русча шигырь язылган. Әти аны оныкларына, балаларга дип, менә монда татарчасына тәрҗемә итеп, печатать итеп, монда бу бөтенсендә теге рәсми рәвештә эшләнгән бик югары дәрәҗәдә. Менә булай торып ябыштырып, бала русчада укысын, татарчада укысын, менә шулай үзе эшлидер китапларны. Бүтән китапларда шундый менә. Менә локоть, терсәк, кисть менә. Үзебезнең телне онытмаска кирәк. Аны хөрмәт итеп кенә түгел, аның өчен ярышырга да кирәк. Юк, беләсезме, онытмаска гына түгел, минемчә, мин нинди фикердә. Татар телендә сөйләшергә теләсеннәр өчен, балаларына әйтергә теләсеннәр өчен, җиткерергә теләсеннәр өчен татар телен шундый югары дәрәҗәгә җиткереп, аны бренд рәвешенә әйләндереп, модный кирәк. Менә теге карале Салават сөйләшә, аның балалары сөйләшә, анда Гөлназ Сәфәров сөйләшә, тагын кемдер сөйләшә, име? Анда президентыбыз ике телдә сөйләшергә, төрле чараларны ике телдә алып барырга дигән аның буйрыгы бар. Без шулай эшлибез дә. Һәм бу битне өстән килә дигән сүз. Монда шундый буйрык ике телдә алып барырга. Мәктәпләрдән дә татар теле булырга тиеш. Анда шундый кайбер әйберләрне шундый буйрык формасында да кертергә кирәк дигән фикердә мин. Тагын бер момент бар. Менә мәсәлән, минем ирем, ул бүген килә алмады, аңа зур сәламнәр Ленарга эш буенча. Ул мәсәлән русча гына сөйләшәдер, без өйләнешкәнче, русча гына сөйләшә. Безнең гаиләдә татарча сөйләшергә. Һәм ул яладыр, менә бәлки шуны татар теленнән түгел, үзенең дөрес сөйләмәвеннән яладыр. Мәсәлән, ул килә, мин өйгә кайттым түгел, мин өйгә килдем. Әйтәм, ничек килдең? Син бит кунакка килмәдең, син өйгә кайттың. Һәм без аңа сөйләшәдек, һәм миннән теге җиңелчә формада төзәтергә кирәк андый кешене, әкрен генә. Алай түгел менә булай. Уялмасын өчен, хатасыннан уялмасын өчен әкрен генә тик төзәтеп нитеп, хәзер минем ирем теге 100% татарчада сөйләшә дип әйтү әлбәттә алдау булыр, име? Ләкин иркен сөйләшә, аңлый бөтенләй бер. Сөйләсәң, сиңа татарча җавап бирә. Җавап бирә ала, кушылып китә ала. Менә бу кушымчаларны төзәттек без. Ның, да, ка, дискомфорты юк. Шуңа күрә әкрен генә дип әйтәсем килә, татар телен белмәгән. Анда өйләнешкәннәр икән, ир белән хатын-кыз, ирне дә, яисә хатынны да, яисә балаларны да, менә шул әкрен генә татар теленә тартып, кертеп була, теләк булса. Bütün нәрсә гаиләдән тора җәмәгать. Мен һәр вакыт мәктәптә укыган вакытта Аяз абый Гыйләҗевнең малайларын әйтәдем. Балаларга аңлаткан вакытта яз хатırlыйсыңмы? Әдәбияттан сөйләгәндә һәр вакытта үрнәк итеп куядым. Аяз абый Гыйләҗевнең 3 малае иң авыр вакытларда бит алар теге 70нче елларны укыган вакытлар Искәндәр, анасы Мансур, кичкәнә малайлар әйме жалт итеп Аяз абый әйтә торган булган. Монда Нәкый Павлейксе өйгә кергәч бу татарчага сөйләшәбез дип. Менә шушы нәрсәне куярга кирәк. Менә шушы язылмаган закон булырга тиеш, татарча булырга тиеш. Менә мин хәбәр яктан караганда шундый сөйнәм, ни өчен сөйнәм? Бабайлары менә балар үзара русча күчәләр кай вакытта. Шулай бит, чөнки мәктәптә русча битне үзенекенә икән, татар. Моның татарчасы ничек? Татарчасы ничек әле? Диләрдә алар тиз генә әзгенә тукталып каралар, шунда әйтәләр. Татарча күчә. Менә Азамат белән дә сөйләшкәндә менә мәктәпкә барабыз иртүк, әйме? Азаматка вакытта сөйләшә башлый да, и автомат теге русчага китә, улым, тәрҗемәсе мәдәм татарча ничек? Тәрҗемәсен белгәч, сразу әзгенә генә уйлап ала да,
Шат мотор иттереп татарча сөйләп куя. И менә бала белән уйнау белән дә теге гел кирәк дип кенә түгел. Уйнау. Айда o zaman söyle Азамат, син нинди телдә син күбрәк сөйләшү эше? Татарчамы, урысчамы? Татарча. Мәктәптә дусларың белән нинди телдә сөйләшәсең? Ну, татарча да русча да. Корале, син бит русча әйтсәң, сиңа ойдан нәрсә дип әйтәләр? Татарча сөйләш Азамат, дейме? Аңа Азамат русча сүз әйтә башласа, аңа гел Азамат ойдан әйтә. Татарча бабасынан карап. Аннары җәмәгать беләсезме? Менә балаларын да өйрәтүнең бит алымнары бар. Мин хәтерләсәгез, менә монда утырган кешеләр беләләр. Балалар белән кичкенә оныклар белән сөйләшкәндә рольләрне алмашып сөйләшәдер. Мин аның әнисе булам яки әтисе булам, һәм ул ылык кеше була инде. Шуннан мин аңа алар әйтәсе сүзне мин кабатлыйм да, алар миңа шул сүзне интонация белән кабатлыйлар. Менә то есть сөйләшергә өйрәтүнең шулай алымнары бар. Менә кешегә татарча сөйләш дип кенә түгел, ә менә үрнәген күрсәтергә кирәк. Менә мин дагы нәрсә әйтмәкче булам, кайбер әтиәниләр, кайбер түгел күбесе инде. Безнең баланың теле татарча әйтеп ачылды, шуны матур татарча сөйләшә иде, ләкин садикка китүгә онытты диләр. Менә бу нәрсә мин бөтенләй дә ышанмыйм. Ни өчен? Чөнки безнең менә Данияр 3 яшь тулгач садикка китте. Татар группасына йөри, русча сөйләшәйме, татарчасында онытмады. Менә бу дөрес әйбер түгел. Садикка китте дә онытты дигән сүзне мин аны бөтенләй. Дөрес түгел, чөнки бөтен әйбер гаиләдә менә уясында ни күрсә шул була дигән әйбер ул дөрес. Менә Азамат безнең бүтән садикка киткәне. Без чөнки рус группасында воспитательница килеп, ничек дип әйтә тәрбияче килеп. Ребенок ты не знает по-татарски. По-русски. Әйтәм, ул бит мәйтәм, шуңа күрә сезгә килгән өйрәнергә. Өйрәтегез мәйтәм. Ул бит мәйтәм иде татарча сөйләшә, чөнки ул татар кешесе, татар гаиләсендә үсә, шуңа шулай булырга тиеш дип уйлыйм ул. Дөрес ул. Чөнки руслар бит бердә татар телен менә теге кирәк формада өйрәнегез дип әйтми бит берсе дә. Төрлеләре бар. Акыллы, белемле урыс кешеләре дә Татарстанда яшиләр икән, а мы должны знать дип менә минем профессионаллар, минем визажистларым, минем команда, минем режиссерлар, мәсәлән, мин эшли торган телевидениедә. Алар урыс, ләкин мин алар белән татарча инде аралашам, ничә еллар бергә эшли. Әйдә монда камераны күчереп куйга, әйдә болай эшлигәл. Алар аңлыйлар. Алар теге миңа 100% җавап бирә алмасалар да, конечно, мы понимаем диләр. Знать нужно диләр. Мы хотели бы изучать. Мы изучаем диләр. Әйтәм бит, телләр белү ул һәр вакыт баш миен хәрәкәттә тоту дигән сүз. Үзеңне баш миен хәрәкәттә тора икән, синең ул депрессияларыңда булмый. Һәр вакыт яшәү яме була башында. Һәр вакыт яшь буласың, чөнки баш миен эшләтеп торырга кирәк. Я знаю одно дип кенә түгел. Я димәктән, мин шуны аңлыйм. Башка телдәге сүзне син бик дөрес камил әйтсәң дә, миңа калса ана телендәге сүзнең мәгънәсе һәм аның кеше төрле дип уйлыйм. Мен әни дигән сүз, әби дигән сүз, мин оныкларымның дедушка дигәнне күз алдына китерәм. Юк, мин мәсәлән миңа ничек дип булар, Гөлназ әйтте, мама дип әйткән сүзне мин кабул итәм. Мин кабул бөтенләй кабул итә алмыйм сүзне мин. Ничек шулай була инде ул менә? Мин күз алдыма китерә алмыйм. Шуңа күрә җәмәгать ул тормыш беркайчан да җиңел булмаган. Менә син әйттең бит әле, Аяз абыйда әгәр дә максатың булса, телне сакларга дигән, менә шу телне саклауның үзенең чараларын күрергә дисәң, табырга була. Заманга сылтау иң җиңеле. Ә менә шушы заман димәгәндә бүген тагы да авырлашты. Бүген телефоннар, телевизордан тапшырулар, интернет, аларга каршы тору авырлашты. Ләкин шушы менә гаиләдән башламасаң һәм гаиләдән бирмәсәң, анасы белән кертмәсә, ул кермәячәк, миңа калса. Һәм аның каршы торуның да үзенең чаралары булырга тиеш бүген. Бүген яшерен батырын түгел, әтиәниләр дә кайталар да балаларына безне борчымасыннар, безгә тимәсеннәр дип телефонга иң җайлысы шу. Без булай узак сөйләшеп утыра алабыз, диме? Без гаиләдә очрашканда да сәгатьләр буе бер-беребез белән сүз куердык, һәр кемнең үз фикере, шулай сөйләшеп утырырга күнеккән шакыйрәтәйдән нокта куй тапшырырга. Шуннан да зарланырга була, зарланмаска була таби җәмгыятьтән, ләкин җәмгыятькә авырлыкка каршы торуның юлы бердән-бер гаилә. Гаилә ул терәк булырга тиеш, гаилә ул учак булырга тиеш, гаилә ул җан ризыгы бирә торган урын булырга тиеш. Данияр, сау булашасың бөтенебез өчен, сау булыгыз дип әйтәсең инде, юк, матур итеп кычкырып, сау булыгыз дип.
Бүгенге менә шулар иде. Тапшыруыбыз Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәм белән эшләнде. Исәнлектә күрешик.